Мәдинә Маликова. Көмеш Билбау. Хатын-кыз табипларына барча хирурглар кебек үк пычак белән эш итәргә, фаҗигале хәлләрне еш күрергә туры килә. Һөнәрләре шундый. Хирург кебек шәфкатьсез ди кайберәүләр. Хастаханәдәге кебек үлем җитемгә күнеккән дигән сүзләр Антон Чеховның бер хикәясендә дә бар. Күңелең чыныкмаса, андый эштә эшләп тә булмыйдыр. Әмма Җәмилә Закировнаның түгәрәк мөлаем йөзендә моңсу уйчанлык чагыла. Еш кына икеләнеп калганы сизелә. Ул хәтта һаман озаклап юып, дезинфекцияләп торганнан нечкәреп киткәндәй ак бармакларын угалап ала иде. Алар гадәттәгечә профессорның кечкенә бүлмәсенә кереп, өстәл аркылы кара-каршы утырдылар. Ак халат башлык кигән кешеләр бер төслерәк булып күренергә тиеш кебек. Әмма бу алай түгел. Бу кием төп диккатьне кешенең йөзенә җәлеп итә. Адәм баласының асылы ачыла шикелле. Җәмилә Закировнаның түгәрәк мөлаем, уйчан йөзен күргәч, уртача буйлы, җинак гәүдәле бу апаны тәҗрибәле шәфкать туташы дип уйларга мөмкин иде. Телевидениедан бер тәкъдимем бар иде дип башлады Әминә һәм сүрән тавыш белән Нәзирнең әйткәннәрен кабатларга кереште. Ә башында бер генә уй: ничек тә булса тыелырга, укшымаска. Профессор өстәл янында яткан бармакларын тоташтырып кысты. Күптәнме? Әле кичә генә әйттеләр, ләкин ашыктыралар. Киләсе планеркага кадәр. Җәмилә Закировна карашын бармакларына төбәгән килеш. Токсикоз күптән башландымы дип сорады. Әминә яңакларының пешеп чыкканын тойды. Бер атна инде. Хатын-кызлар консультациясына бардыңмы? Исәпкә алдылармы? Юк әле. Ә ник сузасың? Өлгермәдем. Әлфия Зарифовна сине үз хисабына ял алды диде. Мондый хәлдә эшләү җиңел түгел. Вакытны сузуда мәгънә юк. Әгәр каршы килмәсәң, мин сине карый алам. Ничек уйлыйсың? Рәхмәт әйтер идем. Әйдә алайса. 15-20 минуттан алар янә шул ук кабинетта кара-каршы утыралар иде. Хатын-кызлар консультациясында исәпкә басарга бик вакыт, диде профессор йомшак кына. Йөгең 6 атналык. Бу токсикоз озакка барыр микән? Һәркемдә үзенчә. Кайберәүләрдә 4-5 айдан бетә. Кайсыларында 9 айга сузыла. 4 ай. Әминә өчен бу коточкыч булып тоелды. Димәк, ул кыш җитмичә эшкә чыга алмаячак. Ничек яшәргә? Аның өчен артык борчылмасаң да була, дип дәвам итте профессор. Гадәттә, токсикоз булачак әнигә дә, балага да зур зыян китерми. Күзәтү астында торганда билгеле. Әлбәттә, инде мондый очракта өйдә тынычлык, иминлек, кайгыртучан мөгамәлә булу бик мөһим. Булачак әти моны яхшы аңласын иде. Соңгысын әйткәндә, Җәмилә Закировна башын күтәреп, Әминәнең йөзенә кистереп карады. Бу арада эше бик тыгыз әле. Командировкалардан кайтып керми, диде буталып Әминә. Кайда яшисез? Мин төзүчеләр тулай торагында Әлфия Зарифовна фатир ширатыңны алга күчерермен, диде. Киләсе ел ахырына бәлки. Әти-әниләрегез беләме? Нәрсәне? Нәкъ менә шушы сорау профессор өчен чын барлыкны бөтен аяусызлыгы белән ярып салды да инде. Егет белән кызның мәхәббәтләре тирәнгә киткәне турында ата-ана бихәбәр. Мондый хәлгә тарый күрмәгез дип, кыз балаларның башына туктаусыз тукып тора ләбаса профессор Ильясова. Ә ул кайчан кайтачаксың? Әминә моны белми иде. Профессор каршында якын киләчәктә мөгаен зур сынауларга, җитмәүчелеккә, кимсетелүләргә, гәрьләнү, үртәлүләргә дучар ителәчәк яшь хатын утыра иде. Үзеңнең берәр уең бардыр бит. Әминә иң башларын сикертеп куйды. Шунда Җәмилә Закировнаның карашы катыланып китте. Йөзенә тәвәккәл катгыйлык бәреп чыкты. Әйдә без болай итик әле. Син хәзер редакциягә барып, гаризаңны үзгәртеп яз. Иртәгедән эшкә чыгарлык итеп. Редактор, үзара аңлаша алмасагыз, миңа әйтерсең. Үзем барып сөйләшермен. Иртәгә сәгать 9-га монда кил. Мин сине дәваланырга салам. Больничный ачарбыз. Әминәнең йөрәгенә хәл кергәндәй булды. Димәк, ятар урында, ашар ризык та булачак.
Ауру кешене тулай торактан да куып чыгара алмаслар. Хастаханәдә дарулар эчкәч, зиһен ачылды, кәеф бераз яхшырды. Йөрәктәге сызлавыкны аз булса да оныткалап торыр өчен шөгыль кирәк иде. Андый очракларда иң яхшысы башны эшләтү. Бәгырне утлы күмердәй көйдереп торган бер ноктадан уйларны айыру. Әминә 6 кешелек палатадагы өстәл янына утырып, телевидение тапшыруның сценарийын язарга киреште. Каләм иясен илһам килгәндә борчырга ярамый диләр. Язучыларга уңайлы, тыныч шартлар тудырган, аларны көн күреш мәшәкатьләреннән арындырган хатыннары турында мактап сөйлиләр. Әйе, хатыннары турында. Чөнки исем казанган язучыларның күпчелеге ирләр. Татар әдәби мөхитендә бу нисбәттән бигрәк тә Габдрахман Әбсәлямовның хатыны Маһирәне мактап искә алалар. Имештер ул күпмедер сәгатьләр буе ирен бүлмәсеннән чыгармый утырта. Билгеле, бер вакытта кайнар кофе гына кертеп бирә торган булган. Ул шулай тырышмаса, Әбсәлямов дистәгә якын роман яза алыр иде микән әле. Ә менә журналист теләсә нинди шартларда да яза белергә тиеш. Бардың, күрдең, сөйләштең икән, кайту белән язмаң редактор өстәленә куелсын. Әминә кебекләргә иҗат итү өчен аерым бүлмә турында хыялланырга гына кала. Көндезен редакциядә тоташ ыгы-зыгы, килгән-киткән күп. Эштән соң тулай торакның 4 кешелек бүлмәсе. Хастаханәнең палатасы оннан әллә ни аерылып тормый иде. Тагын шунысы, бу юлы Әминә өлешчә үз башына төшкән хәлләр, үз йөрәгендә кайнаган хисләр турында яза иде. Кәгазьгә түгелгәч, аларның бәгырне сызландырып баскан авырлыклары кимегән кебек иде. Төшкә аштан соң бина беразга тынып кала. Хасталар йокларга тиеш дип санала. Җәмилә Закировна белән сөйләшеп алырга җай чыга. Туй күлмәге ак була исемле китапчык сатылып беткән. Ә халык сорый икән. Китап нәшриятендә яңадан бастырып чыгарырга карар кылганнар. Яна бер карап чыгарга, яңа фикерләр, мисаллар белән байтырга киңәш иттеләр. Профессор соңгы вакытта үз күзе алдыннан үткән төрле язмышлар турында сөйли. Нинди генә хәлләргә тарымый кайбер кыз балаларның башлары. Һәм күпчелек очракта өлкәннәрнең киңәшенә колак салмавы, төптән уйлап җиткермәү аркасында бит. Менә Җәмилә Закировна сүз сөрүшен сак кына Әминәнең үз хәленә күчерде. Сез ничә бала? 5. Барысы да исәннәрме? Әнкәй 11-не тапкан, исәннәре 5. Син беренчесеме? 5. Миннән алда 4 үлгән. Беренчесе туганда, икенчесе яшь ярым тулгач, тагын икесе бер атна эчендә тамак чиреннән. Әгәр дә әниең 5 бала табып, шуларны сау сәламәт үстергән булса, аның тормышы бөтенләй башкача булыр иде, шулай бит. Шулай булыр иде дә бит. Авыл хатыннары саклану чарасын белмәгән, ә бала төшерү зур гынах дип саналган. Әниең дә мөгаен токсикоздан интеккәндер. Буйга узган, күңеле булганып интеккән, бала тапкан, бала имезгән, бала күмгән. Аннары тагын йөклелек, күңел булгану, хәлсезлек, бала табу, имезү, бала чирләү. Шулай 30 ел. Мондый конвейерга эләккән кеше рәхәт яши аламы? Шәхес буларак җәмгыятьтә үз урынын таба аламы? Әгәр ул бик талантлы булса, Ходай биргән сәләтен үстерә аламы? Аны ачып илгә, халыкка игелек кыла аламы? Хәзерге хатын-кызларга үз тормышын көйлерәк кырырга мөмкинлекләр бар бит. Безгә бер фикерне бик үтемле итеп әйтергә кирәк. Берничә тапкыр кабатлауның да зыяны тимәс. Аналар тансык бала тапсын. Әйе, кеше бу дөньяга тансык булып килергә тиеш. Бу җиһанда әзерләнеп, көтеп алсыннар аны. Караватын, арбасын, бөтен кирәк ярагын хәстерләү дигән сүз генә түгел бу. Син аңа җаныңны ярып бирерлек булырга тиеш. Алым жәл түгел сиңа, гөлем жәл түгел сиңа, алым түгел, гөлем түгел, җаным жәл түгел сиңа дигән җыр сөйгән ярлардан да бигрәк балаларга җырланырга тиеш. Бала күпләр күз алдына китергәнчә уйнап юану өчен тәти уенчык түгел. Күпме әниләргә яраткан эшен ташлап өйдә утырга кирәк була.
Күпме әтиләргә балаларын дәвалау, сәләтен үстерү өчен 2 смена эшләргә туры килә. Әгәр хатын кыз буйга узган икән, ират туачак сабыйга канын биргән дигән сүз. Бу гына җитми, ул аңа җанын бүлеп бирсен. Бала тансык булмаса, артык була. Артык бала бәхетле була алмый. Ата-анасына да зур борчулар, кайчакта кайгы хәсрәт китерә. Мисаллары күз алдында. Күпмеләр өчен бәхет урнына Алланың каһәре булып туа бала. Сәламәт хатын баланы ел аралаш табып тора ала. Ул шундый итеп яратылган. Хатыннарның күпчелеге герой ана булып бетәр иде. Тик шунысы, шул хәтле сабыйны тәрбияләп үстерергә мөмкинлеге, көче бармы, гаиләсе тигез иминме? Ир белән хатын бар вакытын, көчләрен балаларына багышларга ризамы? Хәзерге вакытта күп кенә хатын-кызлар үзләрен иҗтимагый эшчәнлек мәйданында расларга омтыла. 2-3 бала табып үстерүдә килә аларның көченнән, хезмәтендә уңышларга ирешүдә. Моның өчен тансык балалар табу кирәк. Китапка язар өчен сөйли буларны Җәмилә Закировна. Әмма сүзләре нәкъ менә каршында утырган Әминәгә төбәлгән кебек. Йөрәккә йөгән кигезеп булмый диләр бит. Хисләр белән мавыкканда башта бөтенләй үк мингрәп бетмидер, дип сүзен дәвам итә профессор. Выключателе юк аның. Ничек кенә яратсаң да, җан сөйгәнеңне ихтирам итсәң, үзеңне кешегә санасаң, гигиена кагыйдәләрен үтәү тиеш. Бала табу мәсьәләсен хәл итүдә шул ук гигиенага бәйле. Профессорның һәр сүзе кыек аткан кебек тоелса да, туп-туры бәгыргә килеп кадала. Әминәнең күзләренә яшь тыгылды. Үзем шушындый булгач, кешегә акыл өйрәтергә ни хакым бар минем? Хәзерге хәлеңдә син бу китапның кирәклеген аеруча нык аңлыйсың. Моңарчы андыйны үтемле, кызыклы итеп, саф татарча язган кеше юк бит әле. Бездә секс юк дигән сүздән көлү дөрес түгел. Ә бит чыннан да юк дип санала иде. Шуның аркасында яшәү өчен искиткеч мөһим мәсьәләләргә күз йомганга күрә күпме хатыннар бәхетсез булды. Күпмесенең җаны кыелды. Еш кына мин 10 корсак төшердем. Не бар аның дигән сүзләр ишетергә туры килә. Бу һич тә гади операция түгел. Организмның табигый эшчәнлеген кинәт бик нык үзгәртеп кую дигән сүз. Беренче баласын төшергән хатыннар күпчелек очракта нәселсез кала. Бүтән буйга узмыйлар дияләр бит табиблар. Бу хакта бик уйлап язарга кирәк. Ул хәтле үк куркыту һәр очракта да файдага микән? Моны ишетеп кыты алынган кыз бала ни кылмас? Үз-үзенә кул салуга кадәр барып җитәләр кайчакта. Ә без ярдәм итәбез. Тик вакытын ычкындырмаска кирәк. Бу хакта бик тә гыйлемле мулла белән дә сөйләшкәнебез бар. Җан кыю олы гынах диде ул. Әгәр дә ана карынындагы балага җан иңгән булса, аны үтерергә ярамый. Ләкин әгәр дә аңа җан иңмәгән булса, йөклелектән кытылу җан кыю булып саналмый. Хәзрәтнең сүзләре бик дөрес. Авыр хәлдә чарасыз калган кыз балаларны чын күңелдән кайгыртып сөйли ул моны. Аңа өстәп, һич кичекмичә табибларга барыгыз. Үз хәлегезне яшермичә сөйләгез, киңәшегез. Ул кушканнарны җиренә җиткереп үтәгез дияр идем мин. Андый операциядән соң әлбәттә дәваланырга кирәк. Тиешле таләпләрне үтәгәндә, киләчәктә таза гаилә кырып, тансык балалар табуга ышаныч зур. Ышаныч юк дисезме? Бәлки, өмет бар дип кенә язаргадыр. Мин үз күз алдымнан узган язмышлардан чыгып сөйлим. Әйтмәгәнем булсын. Андый операциядән соң нәселсез калу очрагы бездә булмады. Һәр операциянең методикасы бәйнә-бәйнә эшләнгән. Алайда, теләсә нишләп йөрегез. Аннары безгә килерсез дә, һәммәсен җайлап-майлап җибәрербез дигән фикер кала күрмәсен. Иң яхшысы тәнгә пычак тигезмәү билгеле. Операция 1000 тапкыр әйбәт узса, 1001-сендә көтелмәгән хәл килеп чыгуы ихтимал. Һәр кемнең организмы үзенчә бер үк төрле ике кеше дөньяда юк. Җәмилә Закировна, минем вакыт узмаган бит әле. Балага җан иңмәгән. Профессорның бармаклары бер-берсен ышкый башлады. Ул тирән итеп көрсенде дә,
Әлбәттә, бераз вакыт бар әле диде. Алайда тагын бер кат уйларга кирәк. Һәм әлбәттә киңәшергә. Монда эш язмыш бергә үрелгән бит. Миңа редакциягә барып килергә кирәк. Телевидениегә дә бүгеннән калмый текстны тапшырырга вәгъдә иткән идем. Берничә сәгатькә чыгып торырга рөхсәт итсәгез иде, диде Әминә. Исәнмесез, Әлфия Зарифовна? Синмени әле бу? Исәнме? Утыр сөйлә. Дәвалангач, хәлең яхшыргандыр бит. Әминә гадәттәгечә Т хәрефе ясап куелган өстәлләрнең кырыйдагысы янына утырды. Берничә сәгатькә сорап кына чыктым әле. Тагын күпме ятарсың икән? Анысын үзеп кенә әйтмиләр шул. Эш килеп тыгылды монда. Син озаклап дәваланырга карар кылдың инде димәк. Әлфия Зарифовна урыныннан торып, тәрәзә янына барып басты. Ну что ж, ихтыярың, тик шуны бел. Мондай очракта һәммәсен төптән уйлау, алдан ук күз алдына китерү хәерле. Балалы хатынны тулай торакка кертмәячәкләр. Кайда яшәрсең, нәрсә ашарсың? Әминә карашын өстәлдә яткан журналның тышына төбәде. Анда бала тудыру йортыннан чыгып килгән ана тасвирланган иде. Ак халатлы шәфкать туташы әти кешегә ак биләүгә биләнгән сабыен сузган. Һәммәсенең авызы ерак, журнал эчендә аңлатмасы да бар. Ансын Әминә язган иде. Заря фабрикасының алдынгы эшчесе кадерле хатын тансык бала тапкан. Ире дә шунда ук эшли икән. Фабрика аларга фатир биргән. Ачыктан ачык әйтелмәсә дә, фотоның да, мәкаләнең дә асылында ипле гаилә кырып, имин тормыш белән яши башлагач, бала табу зур бәхет дигән фикер ярылып ята иде. Нуриев ни дисең? Дип сорады Әлфия Зарифовна. Сайлаулар белән йөри бит ул. ЗАГСка барып килергә генә вакыт табар иде инде, әгәр теләсә. Әминә дәшмәде. Мин монда кызыксынып, кайбер нәрсәләрне ачыкладым әле дип дәвам итте редактор. Каян килеп, гади авыл малайын шул хәтле кинәт кенә күтәреп җибәрделәр икән. Бу гаҗәп бит. Яшьләрне күтәрергә кирәк дигән сылтау барын, тик арттан этүче кирәк. Баксаң, Нуриевны Шайхразиевлар кавымы үз канаты астына алган икән. Булачак кияүләре итеп күрәләр. Әлегә бу нәрсә күзгә ташланмасын өчен генә туйны кичектереп торалар. Сайлау кампаниясе үтүгә күр дә тор. Бөтен республиканы шаулатып туй ясаячаклар. Әминә урыныннан сикереп торды. Анысы булмас. Ул мине ярата. Аның күзләреннән шундый ялкын бөркелде ки, Әлфия Зарифовна бер мәлгә телсез калды. Башын иеп читләште, кире урынына барып утырды. Уйлангандай, "Сине генә микән?" дип сорап куйды. "Мине генә." Ир егетнең йөрәге күпне сыйдыра. Яр сөю аның яшәешенең бер өлеше генә, һәм иң зур өлеше дә түгел. Аның янулары киюләре халык арасында танылу, югары күтәрелү, дан алу өчен. Ул властька ымтыла. Ә властьның тәмен татыган, ул каптырган сөйдергечне йоткан адәмнең айныганын күргән юк әле. Менә кайда ул шашып сөю, һәм гомер буена үлгәнче кара гүргә кергәнче. Ирләр сөяркәләрен ташлый, әмма властьтан бер кайчанда йөз чөерми. Бер райком секретаре эшен дә, хатынын да ташлап, мәгъшукасы белән каядыр китеп улаккан дигән сүз йөргән иде йөрүен. Әмма ул булса да тарихта бер генәдер. Югары күтәрелгән ир заты тирәсендә хатын-кызның төрлесе күп чуала. Теләгәнен сайлап алырга мөмкин. Андыйларның йөрәгендә гыйшык учаклары кабынып сүнеп тора. Бер кабынганы 2 елдан артык янмый. Күпләрне күзәттем. Уртача санаганда шулай килеп чыга. Редакторның сөйләгәннәре бәгырне ялкын телләридәй өтеп ала иде кебек. Ул үзе дә моны сизә, әмма аяусыз иде. Мин аны яратам дип быдырдады Әминә. Син дә үзеңчә яратасың. Хәзерге вакытта бөтен язмышымны аның аяк астына ташларга әзермен дип уйлыйсыңдыр. Ләкин ул шулай тоела гына. Гомер озын, уйларың үзгәрер. Тукайның эштән чыгарылган татар кызы Толстойның Катюша Масловасы яшәгән заманнар күптән үтте. Без бик бәхетле чорга туры килдек. Сайлар мөмкинлек бар. Әлфия Зарифовна башын иеп
карашын өстәлгә тибәде. Тавышын әкренәйтеп, әлегә балага җан иңгәнчегә кадәр дип өстәде. Җәмилә Закировна шулай ди. Редактор бераз тынып торды да, җавап булмагач сүзен дәвам итте. Әгәр дә бала тудырырга карар кыласың икән, туу турында таныклыкка әтисенең исемен яздыру яхшы булыр иде. Суд аша алимент даулап, ямсезләнергә туры килмәс иде бәлки. Сез нәрсә, Әлфия Зарифовна, нинди алимент? Ни сөйлисез? Ул баласын ташламаячак. Тик бераз сабыр итәргә кирәк ди. Син сабыр итәрсең дә бит. Бала көтә алмый шул. Үсәсе бар аның. Бер балага эш хакының 25% санап алына. Депутатларга яхшы түлиләр. Баштагы чорда икегезгә җан асрарлык булыр иде. Ничек аннан алимент таләп итим мин? Бирсә дә алмаячакмын. Күпме китапларда айырылган ирләреннән алимент сорамаган хатыннар мактап язылган. Телевизордан чыгып, шуның белән горурланучы ялгыз аналар күпме? Әминә алардан начаррак мәллә? Сиңа дигән акча түгел бит ул, баланыкы, диде редактор тынычкына. Сабый беренче сулышын алуга тулы хокуклы гражданин булып санала. Аны дәүләт яклый, кайгырта. Закон буенча ата кеше баласын тәэмин итәргә тиеш. Ә синең закон бузып, баланың хокукын кисәргә хакың юк. Тудыра белгәнсең икән, будь добра, яклый да бел. Шактый вакыт эшеңне ташлап өйдә утырга туры киләчәк. Алдагыны белеп булмый. Авырып китүең ихтимал. Сабый ач ятсынмы? Әминәнең аяк астында паркет идән дулкынлана башлаганда иде. Җирдә шактый озак яшәгән, күпне күргән. Бәлки, үзе дә кичергән апакайның хаклы икәнлеген акыл аңлый. Әмма бәгыр түренә капкан учакның ялкын телләре зиһенне ялмап, мигә кадалган дөреслек угын яндырып көл итә иде. Алайда, аның әйткәннәре күңелдә яңгырап торды. Тора-бара Әминәне якын киләчәгенә күзләрен ныграк ачарга мәҗбүр итте. Әмма тәҗрибәле апакай ярып салган хакыйкать тамактан үтәрлек түгел, ачы бурычтан зәһәр иде. Ничек инде Әмир аны ташласын? Ничек аны авыр хәлгә дучар итсен? Бераз сабыр ит, диде бит ул. Ләкин күпмегә сузылыр икән аның бераз дигәне? Ничә айга? Бәлки, редактор әйтмешли, елларгадыр. Чыннан да сайлаулар узуга Шайхразиевлар белән арасын боза алырмы ул? Әгәр тагын сабыр ит дисә. Ничек кенә булмасын, Әминә эшкә йөри алмас. Мөгаен, бала белән тулай тракка да кертмәсләр. Әмма булар җан сөйгән ярыңнан яралган баланы юк итәргә сәбәпмени? Әти-әниләр безне тапканда, үзебезгә читен булмасмы дип уйлап торганнар мәллә? Җан биргәнгә җүн бирер дигәннәр. Миллион халыклы Казанда шушындыйрак четрекле хәлгә дучар булган кыз бер Әминә генә түгелдер. Берсе дә ачтан яисә урамда катып үлми. Ахыр чиктә балалар йортына эшкә урнашырга була, яки балалар бакчасына. Педагог дигән дипломы бар ләбаса. Ләкин бусы бит аның иң ахыргы очракта гына. Әлфия Зарифовның сүзләре раска чыкса гына. Ә нишләп әле Әмир аның фикерен расларга тиеш? Нишләп башка ирләр кебек булырга тиеш? Ул берәүгә дә охшамаган, бердән-бер. Аның улы да, аларның әлбәттә уллары туачак. Нәкъ әтисе төсле булачак. Нур чәчеп торган җирән бөдрә чәчле, назлы песи кебек саргылт күзле. Чөнки әтисе аңа җанын бүлеп бирер. Әйе, җанын эрер ул аңа. Хәзергә бераз сабыр итәргә кирәк. Сайлаулар үтсен. Халык аны сайлар билгеле. Аның кебек башка бүтән бармыни? Аннары алар каушырлар, туй ясап. Хәзер инде көмәнле кәләшнең ак күлмәк киеп, ак бөркәнчек ябынып туйда биеп йөрүе гаип саналмый. Хәер, Әминәнең буй-сыны үзгәреп өлгермәс, туйны озакка сузмаслар. Тик менә хәзер бер күз карашын салсын иде. Шул караштан назлы нур бөркелеп, бөтен тәнне иркәләсен, бүрткән бөртеккә җан өрсен иде. Моның өчен күп кирәкмени? Бер карап алу җитә. Төнлә күзләрен шар ачып уйланып ятканда,
Әминә билен тырнаштырган билбауны назлап куйды. Көмеш кыршау эчкә баткан корсагы турында тырпайыбрак тора. Тыштан караганда гәүдәдә үзгәреш сизелми иде әле. Депутатлыкка кандидат Әмир Солтанович Нуриевның ышанычлысы Хыснуллин тыңлый дип җавап бирәләр телефоннан. Шундый көр, яңгыравык тавыш. Куанычыннан нишләргә белмидер кебек. Алло? Алло, начар ишетелә. Гызырыгызны кычкырыбрак әйтегез зинһар. Әминәнең гызыры нәкъ менә шул күз күрмәгән, тавышына караганда бик яшь, бәлки хуҗасына гашыктыр да әле. Кыбырсыкка сөйләрлек кенә инде. Җитмәсә әле кычкырып ди бит. Нишләргә инде? Аха, менә радиодан хәбәр итәләр. Сайлауларга әзерлеккә багышланган киңәшмә булачак икән. Мәгәен барлык кандидатлар Казанга кайтачак. Киңәшмә Югары Советның Ирек мәйданындагы затлы бинасында узачак икән. Мондый җыелышларда эш тәртибе гадәттә төгәл үтәлә. Төшкелеккә тәнәфестә үз вакытында ясала. Җитәкчеләр сәламәтлекләрен кайгырта белә. Ашханәгә кирип ашыйлар да, беразга һавага чыгалар, тәмәке пыскыталар, үзара сөйләшеп алалар. Менә шунда бәлки Әмирне күреп булыр, ерактан гына булса да. Әминә мәйданда ишектән 15-20 адым ераграк ялгызы басып торды. Көн болытлы, пыскак яңгыр ява, Казансу ягыннан ачы җил бәрә иде. Ә ул курткасының изүен шишеп, билбавы күренерлек итеп ачып куйды. Әнә ул бер төркем ирләр арасында чыгып килә. Шаулашалар, көлешәләр. Үзенә таба атлаган Әминәне күргәч, Әмирнең йөзе тартышып куйгандай булды. Әмма шундук үзен кулга алды, янәшәсендәге таза гәүдәле, киң чырайлы ир кешегә борылып. Журналистлар безне игътибарсыз калдырмый диде. Исәнмесез, Әминә Тәлгатовна? Сез дә интервью алырга килдегезме? Сез танышмы дип юлдашына борылды ул. Бу Совет гаиләсе журналы хезмәткәре Әминә Мусина. Юлыгыз уңды дип тагын Әминәгә башын борды, тик күзгә туры карамады. Хәзер Радик Фуатович барлык сорауларыгызга җавап бирәчәк. Шундый көр күңелле, ачык чырайлы, шаярган да итеп сөйләнә үзе. Ә менә янәшәсендәге юан адәм исә бик җитди калды, кистереп карады. Багыш районының җитәкчесе, Луизаның әтисе Шәйхразиев иде бу. Мин хатын-кыз кандидатлардан интервью алырга килгән идем дип быдырдады Әминә. Ул бөтенләй кыелып төшкәнен тойды. Тел нидер сөйли, һәммә сүзләр зиһенгә барып ирешми кебек. Әмирнең авызы йырылган, ә зур ачылган күзләрендә куаныч түгел, якын итү түгел, сагаю, алай гына түгел, курку ярылып ята иде. Әйе, бер карады ул Әминәнең күзләренә, икенче билбавына һәм кыты очып курыкты. Битенә шаян сикердемени. Җаны куырылып килде, калтыранды, кысылды. Әминәнең үзеннән түгел, аның карынында бүртеп килгән бүрдән курыкты ул. Аның бу халәте бәгырне чакканда итте. Җир тишелсә кирип качар идең. Ничек итеп күзгә күренмәс булырга. Менә ирләр әкрен генә атлап, каршыдагы зәңгәр чыршылы бакчага таба киттеләр. Басып калды Әминә, каккан казыктай, аякларын кузгатырга хәл таба алмыйча. О, кемне күрәм мин? Бу нинди шат тавыш? Ишектән шагыйрь Ринат Харис чыгып килә икән. Янәшәсеннән атлаган таза гәүдәле, зур җитәкчегә охшаган абзыйны арттарак калдырып, ике кулын алга сузып атлый. Кемне күреп шул хәтле сөенгән? Әминә артына борылып карады, һич кем юк. Баксаң, Әминәне күреп куана икән бит ул. Бу инде сиңа кайсыдыр районның башлыгы гына түгел, бу зур шагыйрь, бердән-бер калын әдәби журналның баш редакторы. Әле генә упкынга убылгандай тоелган Әминәне әйтерсең лә якасыннан тотып алып, күтәреп алдылар да ныклы җиргә бастырдылар. Кәйфләр ничек дип, аның кулын нык итеп, шул ук вакытта саклык белән учына алып селкеде шагыйрь. Килеп ятуыңмы, китеп баруыңмы? Эшем бетте минем монда, диде Әминә. Ә хәзер кая? Редакциягамы? Әйдә утыр, бергә кайтабыз. Шулай дип Әминәне култыклап алды да,
Гранит бордюр яныннан кузгалып бұрыла башлаган ак Волгасына таба алып китте ул. Йөзе ачылып киткән Шәйхразиев белән Әмир борылып аларга карап калдылар. Минем сездә бер бәйләм шигырь ята бит әле, диде шагыйрь юлда кайтканда. Каләм иясенең, үзең беләсең, иҗат җимеше турында нинди дә булса фикер ишетәсе килә. Мин инде кире какмассыз, алдагы саннарның берсендә урын бирерсез дип өметләнеп йөрим. Ничегрәк урнаштырырсыз, нинди рәсемнәр ясатырсыз икән, бергәләп уйлашсак, яхшы булыр иде. Чыннан да, Әминә ялга чыгар алдыннан берничә шигырь керткән иде ул. Аларны шунда ук укып чыгарга редколлегия әгъзасы шагыйрь Илдар Юзеевтан да укытып алырга кирәк иде. Әмма Әминәдә аның кайгысы юк иде шул. Менә хәзер ул оятыннан бит очлары пешеп чыкканын тойды. Иртәсен дә, кичен дә Әмирнең тартышкан йөзе күз алдыннан китмәде. Авызы елмаерга тырышып йырылган, шар ачылган күзләреннән исә дер калтыранган җаны күренеп торадыр кебек. Кем шундый кызганыч, мискин хәлгә китереп терәде аны? Әминә үзе түгелмени? Аңа шатлык, куаныч китерә урында. Кешене көчләп бәхетле итеп булмый диләр. Ә көчләп ата итеп буламы? Бәхетле ата итеп. 3 ай элек аның бу хакта уйлап та караганы булмагандыр. Юк, әлбәттә. Планнары бөтенләй башка иде. Сине әти ясыйсым килә. Мин табасы балага җаныңны бүлеп бир дип аңа бәйләнергә кемнең ни хакы бар? Киләчәк язмышы хәл кылына торган чорда һич көтмәгәндә аяк чалу бит бу. Борчыганым өчен кичер мине, гафу ит зинһар дип эшеннән сөйгәненә ялынды Әминә йокысыз яткан төннәрендә. Миңа синең бер күз карашың кирәк иде. Шул бер карашың белән сөюебездән яралган бергә җан өрә ала идең. Хәзер беләм, син моны булдыра алмыйсың. Тик моны телең белән әйтергә авыр сынасыңдыр. Мине яратасың, кызганасың. Шуңа күрә кытыл йөгеңнән дип әйтмәкчесең. Сүз белән әйтә алмаганыңны күзләрең әйтте. Мин синең муеныңа Алланың каһәре булып төшәрлек йөк асарга тиеш түгел. Сөйләре чынлап булса, Әмир аны аңлар. Алай гына түгел, рәхмәт укыр әле. Дөнья хәлләре үзгәреп тора. Шәйхразиевтан иркә торган чаклар узар. Менә шунда алар кешечә матур итеп кавышырлар. Уллары туар, тансык бала булып туар. Атасаңа куана-куана җанын бүлеп бирер. Шулай уйлап, Әминә ныклы бер карарга килеп тәвәккәлләде. Һәммәсе җиренә җиткереп, медицина кагыйдәләрен төгәл үтәп башкарылды. Инде җиңел суларга була иде шикелле. Тик нигәдер Җәмилә Закировнаның кыяфәте пошаманлы иде. Кулына больничный кәгазен тотып, аның бүлмәсенә кергәндә Әминә моны шундук тыеп алды. Утырып сөйләшик әле, диде профессор. Күзгә туры карамады, кулларын угалады. Әминәнең күңеленә шым үрмәләде. Ни булды икән? Мондый очракларда табиблар авызыннан син бүтән буйга уза алмаячаксың дигән сүз чыгуы хакында күп сөйлиләр. Әллә әйтергәме юкмы дип уйладым да, ахырда синең моны белергә тулы хукукың бар дигән фикергә килдем. Әминәнең йөрәге тибүдән туктагандай булды. Хәзер, менә хәзер теге күп табиблар әйткәнне кабатлар микәнни? Бөтен өметләрне кисеп. Срок кичкенә булганлыктан алдан белә алмадык, дип башын күтәреп, аның йөзенә туры карады профессор. Соңыннан гына ачыкланды. Синең игезәкләрең туачак иде. Баш буталып китте. Димәк, икәү. Киләчәктә җирдә тупырдап атлап китәчәк ике Нуриев. Ир балалармы? Җәмилә Закировнаның йөзендә гаҗәпләнү чагылды. Мондый сорауны көтмәгән иде ул. Әйтеп булмый. Анысы соңрак билгеле булыр иде. Медицинада иң зур патологияны гинекология бирә. Көтелмәгән хәлләр гел булып тора шул. Алдан белсәң, бәлки тагы бер тапкыр уйлар идең. Егетең белән тагын бер киңәшер идегез. Әминә үзен буш капчык кебек тойды. Ничек урыныннан кузгалганын, ниләр әйткәнен аңлашмады. Урамда карлы яңгыр ява.
Ачы җил биткә бәрә. Әмма ул буларны тоймый. Күңлендәге бушлык бөтен дөньяга җәелгән кебек иде. Бер атнадан ул эш урынында утыра иде инде. Күңел яралы, әмма тышкы кыяфәтендә тамчы да үзгәреш сизелми. Тик йөзе генә гадәттәгедән җитди, хезмәттәшләре белән дә, килгән-киткәннәр белән дә ачылып сөйләшергә вакыты юк. Эше муеннан. Журналга мәкаләләр яза, телевидениедан тапшырулар алып бара. Профессор Ильясованың китабын басарга әзерли. Шуның өстенә Социалистик Татарстан газетасында да язгаларга өлгерә. Бер көнне ашханәдә төшке ашны газетада эшләүче Хәкимә Гатина белән бер өстәлгә утырып ашадылар. Хәкимә, тәҗрибәле журналист, газетаның сәясәт бүлеген җитәкли. Өстәгеләр белән тыгыз аралаша һәм аларның кайсы ничек сулаганына кадәр белеп тора иде. Бу инде сиңа яшь кызларны гаилә корырга һәм хатыннарны ире белән ипле яшәргә өйрәтү генә түгел. Агачтан уелгандай нык сынлы, юлларда күп йөреп җилләнгән какча яңаклы, яше 40-ка җиткән бу хатынның күзе күбрәкне күрә, акылы күбрәккә ирешә. Ашханәдән чыккач, лифтта бергә менделәр. Хәкимәгә кереп сөйләшеп утырдылар. Сүз үзеннән үзе сайлауларга барып тоташты. Нуриев һичшиксез үтәчәк, диде Хәкимә. Мин әле генә ул тирәне әйләнеп кайттым. Ул округында бер үзе куелган, көндәше юк. Алайса нишләпсең ул туктаусыз очрашып йөри? Ансыз барыбер булмый. Гади халыкның да теле ачыла башлады. Кайберләрнең тавышы бөйреннән чыга. Мир авызын бүрегең белән каплый алмыйсың. Аның Шейх Разифлар кавеменә керергә йөрүендә халык алдында кычкырып әйтәләр. Ни эш майтарганың барсың әле синең дип тә җавапка тарталар. Гел җитәкче авызына гына карап торган заманнар үтеп бара кебек. Эстонияда, Грузиядә халык ничек кузгалды әнә. Безнең татар да сарык түгел. Аңарчы ачылып сөйләшкәннәре, серләшкәннәре юк иде. Ләкин тел төбенә караганда, бу хатын Әминәнең башыннан кичкәннәрне белә иде шикелле. Кадрәк дигән авылда мин дә очрашуда булдым, дип дәвам итте ул, Әминәгә туры карамаска тырышып. Нуриевны кычак җәеп каршы алдылар дип булмый. Кайберәүләр энәләрен нык тырпайткан иде. Миңа да чыгыш ясарга туры килде. Ни сөйләдең соң? Безгә биек трибунага басып, төпле, үтемле сүз әйтерлек шәхесләр кирәк. Үзең дә күреп торасыңдыр. Мөстәкыйль фикер йөртә торган, сәясәттә үз фикерен үткәрә алырлык кадрлар җитми. Һәммәсе өстәгеләрнең айт дигәненә тайт дип торырга өйрәтелгән. Хәзер Мәскәүгә каршы аяк терәп сөйләшергә мөмкинлек туды. Үзәкләренә үткәзерлек итеп. Син шундый сүзне әйтерлек кешеләребез күп дип уйлыйсыңмы? Югалар. Һәммәсе телен тыярга өйрәтелгән. Телен генә түгел, уй фикерләрен дә йөгәнләргә күнектерелгән. Урыслар на безрыбье Ирак рыба диләр. Балык булмаганда кыслада ярап куя. Безгә дә хәзер шул ярап куйганнарны күтәрергә туры килә. Бик кыю егетләр бар бит. Марат Мәлеков, Рафаэль Хакимов, Индус Таһиров дип теленә килгән фамилияларны атады Әминә. Алар бер кул бармакларына сыйып бетә. Өстәвенә төрлесе төрле якка кайыра. Кайсы Мәскәү белән араны бозмаска энди, кайсылары канлы көрәшкә чакыра. Фәүзия Бәйрамованың чыгышларын тыңлап барасыңмы? Илгә мөстәкыйльлек яулап алу корбаннарсыз гына бирелмәячәк ди ул. Кайбер аналар улларын югалтыр. Моңа әзер торырга кирәк ди. Сүзен сүзгә хәтерләмим, әмма мәгънәсе шулай. Мондый сүзләр астына барлык аналар да кул куяр дип ышанып булмый. Россиянең уртасындагы Татарстанның мөстәкыйльлекне сугышып яулап алуын мин мәсәлән күз алдына китерә алмыйм. Аннары Мәскәү белән Казан арасына чик куеп, паспортлар тикшереп, кулыңдагы һәр нәрсәне таможня аша үткәреп салым түләү кемгә кирәк? Эш кешеләренә кирәкми ул. Көч тә, милек тә алар кулында. Бандитлар да чик куелуын теләми. Мондагылар иркенләп Мәскәүләрне барып талап кайта. Андагылар монда килеп үз эшләре белән йөри. Чын барлык белән исәнләшмичә ярамый. Мөмкин булганны алырга тырышырга кирәк. Нәкъ менә шул юнәлештә Нуриев кебекләрне файдаланып була.
Мәскәү ягына да авышмый, мылтык алып кылыч тагып, Татарстан шигенә тезелеп басарга да индәми. Урталыкта ул. Аннан яхшыраклары тулып ятмый бит әле. Ә инде аны кем күтәрә дә, кем артыннан итә. Анысы кечкенә мәсьәлә. Файдагамы, зыянгамы аның эше, шуны карарга кирәк. Ахырда халыкны үз ягыгызга аудара алдыгызмы соң дип сорады Әминә. Бик үк яратып бетермәделәр шикелле. Залдагыларның сулышыннан шулай сизелде. Әмма аларның Нуриевка көндәш итеп куярлык бердәм кандидатурасы юк шул. Андыйны фәкать монда, Казанда, иң зур җитәкчеләр белән алдан сөйләшеп кенә куеп була. Алар урындагы җитәкчеләр белән сөйләшә, андагылар үз сүзен үткәрергә тиеш. Алайда халык белән бөтенләй исәпләшми эш итәргә ярамый. Халык исә электән күзгә кылчык булып кермәгән. Яңа шәхесләр күрергә тели. Һәммәсе уйланган, исәпләнгән. Аның системасы шундый бит, үзең беләсең. Ә залда кычкырынып утыручыларның ние бар? Оешмасымы, акчасымы? Югарыдан тәкъдим ителгәч, ул бит шул ук партия кешесе булып чыга инде, диде Әминә ачынып. Ә читтән каян аласың? Сәясәттә үтемле сүз әйтү өчен нык әзерлекле, уңган, эшлекле булу кирәк. Ә андыйлар яшьтән партия тирәсенә йылышты. Ни генә дисәң дә, өстә халыкның каймагы иде. Баскычны әйләндереп куеп була. Әмма каймакны аска төшереп, аертылган сөтне өстән йөздереп булмый. Нуриев аста кала торган түгел. Илдә нинди генә хакимият булса да. Иман. Эшен актарып иманын кем ярып караган? Анысы эштә күренер. Һәр хәлдә җитәкчелек аны хәзерге көндә үзенә кулай дип саный. Зыян итмәс дип өметләнәм. Тәҗрибәле журналистның сүзләре Әмирне Әминәнең күңел мөнбәреннән тәгәрәтеп төшергәндәй итте дә куйды. Туктале, чыннан да, ник депутат булып сайланырга шул хәтле атлыгып йөрисең ул? Нәрсәгә ирешергә тели? Татарның язмышын ни рәвешле яхшыртырга омтыла? Баласына, бер генә дә түгел, 2 баласына җанын бүлеп бирүдән баш тартырлык нинди олы максат куйган ул үз алдына. Хакимәнең сөйләгәннәре бу сорауларга җавап бирмәде, әмма авыр шик тудырды. Әмирнең иң зур максаты илдә барган үзгәрешләрдән файдаланып, шәхсән үзен күтәрүдә генә түгел микән? Кистереп әйтмәсә дә, Хакимәнең тел төбендә шундый фикер ята түгелме? Син аны үзен күрсәтү өчен генә тырыша дип әйтмәкчеме әллә дип, өлкән журналистның күзенә тутырып карады Әминә. Анысы гаип түгел. Үз-үзен кайгырта белмәгән адәм халкын кайгырта аламы? Әгәр дә инде үзен күтәргәндә халыкның башына баса башласа, менә шунысы куркыныч. Син аны басар дип уйлыйсыңмы? Алай дип уйласам, яклап йөрмәс идем. Әмма күңелдә шигем бар. Хәйләкәр ул, эчендәгесен тиз генә чыгарып салмас. Әмир хәйләкәрме? Сәясәттә хәйләсез мөмкин түгел. Бу сыйфатында хупларга кирәк. Ләкин нинди максаттан чыгып хәйләли? Анысы инде мөһим мәсьәләләрне хәл иткәндә кылганнарыннан күренер. Үз дәүләтчелегеңне торгызу мөмкинлеге 1000 елга бер биреләдер. Бәлки бөтенләй бирелмидер. Әнә, көртләрне кара, ничә гасыр кан кыеп сугышалар. Ә халкы төрле дәүләтләрнең чикләре белән бүлгәләнгән килеш кала бирә. Хакимәнең күзләре ычкынланып китте. Йөзе алланды. Мондый форсатны ычкындырга һич ярамый. Бар булган көчеңне, куәтеңне биреп тырышырга кирәк. Үзен татар баласы дип санаган һәркем мәйданга чыгарга тиеш. Артистлар, шагыйрьләр, җырчылар шунда. Вафира Гыйзатуллина нинди ялкынлы чыгышлар ясый. Мескенне бер көнне милиционер типкәләгән. Әмма туктамый бит, һаман үз юлында. Кечкенә генә Эстония, Латвия бөтен СССРны тетрәтә. Чөнки халкы бердәм, улысы кешесез сүзен әйтергә урамга чыккан. Безгә бердәмлек җитми. Нуриевны да читкә тибәргә ярамый дип саныйм. Яшь бит әле, өйрәтербез. Бу ныгып китәр. Аннары бераз тынып торды да, бәлки, дип өстәп куйды Хакимә. Син митингларга йөрисеңме соң? Бердә күзгә чалынганың юк. Мин ни эш майтара алам? Эш майтарганнарга куәт биреп торыр идең. Баш санын арттырып булса да. Сөекле җырчыбызны типкәләргә килгән милиционерның юлына аркылы басар идең. Бер-беребезне якларга кирәк.
Бу сөйләшүдән соң Әминәгә үзенең борчулары Әмирнең мәшәкатьләре янында бик вак булып тоелды. Менә очрашсыннар гына, Әминә аңа борчу китергәне өчен гафу үтенер. Алдан уйламыйча буйга узганы өчен. Ярдәмчесенә кат-кат шалтыратканы өчен. Югары совет ишеге төбендә сагалап йөргәне өчен. Гафу сорар һәм инде хәзер борчылырга сәбәп юк. Алдагыны уйлап, исәпләп хәл итә алабыз дияр. Аны сөендерер, кочагына сыеныр һәм онытырлар. Бу уйлардан аның бөтен тәне кызышып, башы әйләнеп китә иде. Ничек сыенырын, аның тәненә ничек сеңеп бетәчәген күз алдына китергәндә, ул үзләрен стенасы тоташ тәрәзәдән торган затлы бүлмәдәгедәй патша сараендагыдай хис итә иде. Ләкин бер үк суга 2 тапкыр кереп булмый дигәннәре хак икән шул. Аларның очрашуы бөтенләй дә Әминә күз алдына китергәнчә булып чыкмады. Әйе, ул сөйгәненең көрәшеннән дә, җиңү тантанасыннан да читтә калды. Хәтта үзенең бердән-бер тавышын аңа бирү хокукыннан да мәхрүм иде. Чөнки кулына бирелгән бюллетенда бүтәннәрнең исеме язылган иде. Көткән көн ниһаять килде. Ул Әминәне тулай торактагы бүлмәсеннән кич караңгы төшкәч чакырып чыгарды. Әминә кабаланып, халаттан килеш иңенә курткасын салып атылып чыкты. Әмир аны кочагына алды да, аркасы белән стенага терәп, бөтен тәне белән кысып, онытылып, шошып үбәргә тотынды. Әминәнең сулышы капты. Вакыт саны югалды. Күпмедер мизгелләрдән соң аяк тавышлары ишетеп, айнып киткәндәй булдылар. Тын ишек алдында бер узгынчының шәүләсе күренде. Тулай торакның каршысында киң ишек алды. Аның уртасында Комсомолец кинотеатрының бер катлы бинасы биегәеп үскән тупыл, кайын, миләш, шымыр тагачлары белән уратып алынган. Җәйналар куе ябалдашлы булса, хәзер инде шәрәләнеп калганнар. Уртадагы мәйдан балалар өчен атынгыч карусельләр, волейбол мәйданчыгы ярым караңгылыкта да аерым ачык күренеп тора. Алар артында түгәрәк беседка шәйләнә. Алар шуңа кереп такта эскәмиягә утырдылар. Мин шул хәтле сөендем. Очып барып котларга ашкындым. Тик ярамас дип уйладым, дип пышылдады Әминә. Булды, диде Әмир очынып. Юллар ачылды. Ул кулын Әминәнең курткасы эченә шудырып, бармакларын эче турында уйнатты. Билбауга сыймый башладыңмы инде? Нишли анда минем малай? Әминә кинәт үзен эченә чүбек тутырылган чүпрәк капчык кебек тойды. Буш, җансыз, хәлсез, хиссез, телсез курчак. Нишләп син малай дип уйлыйсың, дип телен әйләндергә мәҗбүр итте үзен. Синең белән миннән малай тумый кем тусын? Күрдә тор. 7 улыбыз булачак безнең, әкияттәгечә. Борын заманда, кәҗә команда, саескан сотник, үрдәк үрәтник булган чагында яшәгән ди, булган ди, Әмир белән Әминә дигән ир белән хатын. Аларның 7 улы булган ди. 7се дә зирәкләр, уңганнар, алып батыр кебекләр. Без үстергән балалар җибеп тормас, басса бакыр изәрлек, типсә тимер үзәрлек 7 Нуриев. Юк, алай гына аз, дип кулларын киң җәеп, башын югары чөйде Әмир. Булгач 10 булсын. Безнең өйдә тупырдап 10 Нуриев үссен. Герой ана орденын тактырам мин синең күкрәгеңә. Әллә каян балкып, йылтырап торсын. Ул ышынганнан ышынды. Аның сайын Әминәнең күңеле убыла барды. Закламый Мәскәүгә китәбез. Анда депутатларга аерым фатир бирәләр. Үзәктән иркенне, уңайлыны. Ах, бу сүзләр 2 атна элек әйтелсә икән. Кыш тоткандай куаныр иде Әминә. Әмма хәзер уйлар буталып китте. Мин бара алмам шул, диде ул, иреннәрен чак ачып. Нишләп? Редакторын көчләп тота алмас, барыбер декретка китәсе кеше. Редактордан түгел. Әминә башын күтәреп аның йөзенә туры карады. Мин декретка чыкмаячакмын бит. Бала тапканчы эштә селкенеп йөрмәкчеме әллә? Мин бала тапмаячакмын. Бу юлы. Нәрсә? Ни сөйлисең син? Әмир аның йөзенә иелде. Әйт дөресен. Мин ятып чыктым.
Кайда? Нишләп яттың? Егемнән кытылдым. Ничек кытылдың? Кемнән? Әмир берничә мизгел тынсыз торды. Әллә баладанмы? Әминә башын иде. Ничек алай? Киңәшмичә, нитмичә. Минем каным бит ул. Мин синнән сорамакчы идем. Телефонны читләр алды. Үзеңне күреп булмасмы дип, югары совет яна барган идем. Син миңа шундай итеп карадың? Әнни төсле итеп карарга тиеш идем мин сиңа. Үз-үзен кешегә санаган корсаклы хатын андый җирдә чуаламы? Ат дагалаганда бака бытын кыстырган шикелле. Ни калган иде анда сиңа? Сабыр ит дип әйттем бит мин. Вакыт кысты. Профессор әйтте, җан иңгәнчегә кадәр бер карарга килергә кирәк диде. Муллалар да шулай ди. Аларның ни катышы бар? Профессоры кирәк булса бала тапканда булышыр, мулласы исем кушарга килер. Әмир торып басты. Әйләнгәләде дә маңгаен учлады. Әллә шаяртың гынамы? Уйлап карасаң, бер төн эчендә бит. Андый хәл сирәк очрый диләр. Шул рәвешле ялганлап, миннән көләсең килгәндер бәлки. Шуңа күрә уйлап чыгаргансыңдыр. Тагын бер этлегең генәдер. Мин тиле ышандым тагын. Бәгъремә агулы угыңны кадап туймадың инде. Һаман мине түбәнсетәсең, кимсетәсең килде. Ник көлмисең? Ник йырмыйсың авызыңны? Мин улыбыз туарына ышандым. Ялганыңны чынга алдым. Көл кинәнеп. Минем сиңа ялган сөйләгәнем юк, диде Әминә нык итеп. Ялганласаң мең яхшырак булыр иде. Әмир кинәт аны беләгеннән тартып, урыныннан кузгатты да, ялган сүз әйтү әле ул җинаятның иң зурсы түгел диде. Ә син беләсеңме нишләгәнсең? Әгәр сүзең хак булса, кеше үтергәнсең син. Минем улымны үтергәнсең. Һәм кинәт кизәнеп, Әминәнең яңагына сукты. Пыяла чылтыраган тавыш ишетелде. Күзлек төшеп ватылды. Әминә үзе беседканың култыксасына яңагы белән барып төште. Берәүнең дә бер кайчанда миңа бу хәтле кабахәтлек эшләгәне юк. Булмас та дип кычкырды Әмир һәм беседкадан чыгып, йөгерә атлый китеп барды. Тагын борчыйм инде, диде Нәзир. Исәнмесез? Редакциягә шалтыраткан идем, өйдә эшли, ашыгыч мәкалә яза диделәр. Ни булды? Тешең сызлыймы әллә? Тешне суырткан идем шул, диде Әминә, битен яртылаш ураган марля өстеннән киелгән күзлеге аша сыңар күзен елтыратып. Инфекция керттеләр күрәсең. Дуалыйлардыр бит. Дару эчәм. Сызлыймы? Вакытсыз килдем ахрысы. Юк, сызламый. Сөйләш алам. Үз әйдә, утыр. Син кәгазьләреңә кара, миңа түгел. Тапшырулар турында нинди фикерләр бар анда? Дәвам итәргә кирәк диләр, планга керттеләр. Ә син монда тагын формаңны югалткансың. Ә бәлки, мине экранга чыгарып тормаскадыр. Җәмилә Закировна үзе күренсә шул җитмәсме? Синсез матур булмас инде, диде нык итеп Нәзир. Сүз шуның белән бетте шикелле. Егет йомышын йомышлады, инде саубуллашса да ярый кебек иде. Әмма ул урыныннан кузгалмады. Синең белән тагын бер мәсьәләдә сөйләшеп аласы килә иде әле, диде. Редакциягә килгән кешеләрне кабул итми җибәрмисез. Мине генә кире бормассың ич. Көн күрештә зур гына кыенлык килеп чыкты әле минем. Гаилә мәсьәләсе. Гаилә мәсьәләсендә мин профессор инде, үзең беләсең, диде Әминә бик җитди итеп. Урыс әйтмешли, чужую беду руками разведу. Кешегә килгән бәла казаны бер селтәнүдә таратып ташлыйм. Ишеткән идең микән, Казансу артында журналистлар өчен йорт салдылар. Кооператив. Шуннан бер бүлмәле фатирга акча түләгән идем. Фатирны үзең беләсең, ялгызакка бирмиләр. Белмәгән кая, диде Әминә. Мин дә ымсынып караган идем дә, семьялы кешеләргә генә бирәбез, диделәр. Мин әнине үзем яши торган апакайга пропискага керткән идем. 2 кеше булып саналдык. Шуңа исемлеккә керттеләр. Әнигә яңа фатирда яшәү насыйп булмады. Ярты ел элек йөрәк чире белән китеп барды. Бу урында егет башын иеп авыр сулады. Тагын ялгыз калдым менә. Нигиләнмисең соң? Әйтүе җиңел, диде сузып Нәзир. Бер тапкыр авыз пеште бит инде минем. Дөресен әйткәндә, Әминә бу егетнең гаилә хәлләреннән бихәбәр иде.
Күпләр белән аралашырга туры килә, кайсы артистның нинди рольләр уйнаганын, җырчыларның ничек җырлаганын, рәссамнарның нинди картиналар язганын белә, каләмдәшләренең әсәрләрен укый, телевизордан, радиодан тапшыруларын күзәтеп барырга тырыша. Әмма кем белән яши алар? Кемнең хатыны нинди дә, кайсы кемнең ире? Булары аны бөтенләй кызыксындырмый иде. Юл уңаеннан колакка чалынса гына. Бу егетнең йөрәген җилкеткән, сыкрандырган җилләр дә аңа бөтенләй кагылмыйча читләтеп искән икән. Аерылышканда фатирны аңа калдырга туры килде, диде Нәзир, эченнән авырлык белән суырып алгандай. Ник аерылдыгыз? Анысын сорау җиңел, аңлатуы авыр. Балагыз? Бала булмады. Тату яши алмадык. Бер кычкырышканнан соң ул миңа әйтми-нитми генә 2 көнгә больницага кереп чыкты да, шуның белән вәссәлам. Бу сүзләрне ишеткәч, Әминә башындагы бәйен төзәткәләгән булып аска иелде. Бүтән булмадымы ни? Бүтәненең булганын көтеп торыр хәл калмады. Бәлки килешерсез әле. Берәүне йортка керткән инде ул. Нәзирнең бу хакта сүзне озайтасы килми иде. Шул хәлләрдән соң кооперативка күченергә туры килде дә инде. Бушлай фатир алу миңа бүтән тәтемәячәк. Хәзер менә йортны ниһаять тапшырганнар. Вечерняя Казань газетасының хезмәткәрләре исемлектә шактый икән. Алар бик каты чапканнар. Горсовет белән 2 тапкыр судлашканнар. Югыйсә бездән тагын акча кайырмакчылар иде. Димәк, озакламый өй туе булачак, диде Әминә. Кытлыйм. Кытлаганчыга кадәр хәл итәсе мәсьәлә бар әле монда. Исемлекне тагын барлыйлар, тикшерәләр. Ялгыз калганымны белеп алсалар, шундук сызып, бүтән кешене язып куячаклар. Мондай ишракта син нинди киңәш бирер идең? Әйттем бит инде, өйләнергә кирәк. Нәзир аның марля астыннан җимелдәгән күзенә озак кына карап торды. Син үзең фатирга кияүгә чыгар идеңме? Дип сорады ул һич көтмәгәндә. Әминә ихтыярсыздан кеткелдәп куйды. Шул менә, диде Нәзир. Фатирга кияүгә чыгучылар бар ул. Бик кирәк булса, үзара килешәләр дә фиктивный брак ясыйлар. Үзем дә уйлаган идем. Тик аның кешесен табарга кирәк бит. Хәзерге хатыннарга ышансаң, фатирыңнан куып чыгарга да күп сорамыйлар. Хатын кызга ышанычың булмагач, ник минем белән сөйләшеп утырасың? Гафу, ялгыш ачкынды. Онытылып киткәнмен. Син егет кеше, моны һәркем белә. Комедия уйнар өчен егет кеше кирәкмени? Телевидениегә күпме артистлар килеп йөри. Шуларның берәрсе белән сөйләшеп кара. Нәзир аңа өздереп карады да башын иде. Бу хакта сүз озайтуның мәгънәсезлеге көн кебек ачык иде. Аның тозсыз тәкъдиме Әминәнең күңеленә бер олау кым китереп аударгандай итеп авыр уйларга салды. Кем инде дустының йөргән кызына ЗАГСта язылышык дип әйтә. Юри марый гына булса да, шундый ахмак сүз сөйли икән, димәк, Әмир белән Әминәнең арасы бозылганын белә дигән сүз. Һәм кайчанда булса, суынырлар да үзара килешерләр дип тә уйламый. Беседкада булган фаҗигадан, әйе шулай, Әминә өчен андагы хәлләр аяныч кына түгел, чын-чынлап фаҗига булып тоелды. Шуннан соң алар очрашып, ачылып сөйләшмәделәр. Әминә аны суыныр, аңлашырга теләр дип өметләнгән иде. Ярата бит, сагынырга тиеш иде. Әмма ул килмәде. Төптәнрәк уйлап карасаң, чакырсаң да, ялынсаң да килмәячәге. Ни әйтсәң дә, фикере үзгәрмәячәге көн кебек ачык иде бит инде. Халкы кыска, минлеге көчле, агач башын җил бора, адәм башын сүз бора дигәннәр. Әмма егет солтаны Әмирнең башын борырлык сүзләр табылыр иде микән? Әминә эшеннән юаныч табарга тырышты. Яңа ел бәйрәмнәренең бер атналык ялы узуга, телевидение тапшыру ясар өчен авылларга барырга кирәк иде. Жигулида 4 юлга чыктылар. Оператор Николай, редактор Нәзир, тапшыруның авторы Әминә һәм 50 яшьләрдәге кечерәк буйлы тик тормас телле шофер Рәшит. Багыш район больницасында профессор Ильясованың методын күптән кулланалар икән инде. Андагы бер табибә шул темага кандидатлык диссертациясе да яза башлаган. Туры шунда барып төштеләр.
Бер көн район хастаханәсендә узды. Икенче көнне аннан 20 чакрымдагы участок хастаханәсендә булдылар. Иң соңыннан кичкә каршы Кадрәк авылының медпунктына киттеләр. Әминәгә нәкъ менә авылга кайту, зур каланның ыгы-зыгысыннан, тозлы кым сибелгән урамнарның сырылыгыннан, машиналар ташкыныннан котылып тору кирәк булган икән дә. Дөньяның киңлеге, аклыгы, сафлыгы җан җәрәхәтенә иң яхшы дәва бит ул. Ә бу кышкы сахраларның шифасы, җиле дәртләндереп, шиметтереп кенә исә, кояшы назлап кына нурын сибә. Ул асыл ташлар белән чигелгән ак келәмдәй җемелдәп, җәйрәп яткан сахралар. Юл буйларында сыкыга уранып утырган каен усаклар, яшел учларына кар мендәрчекләрен күтәргән купшы чыршы наратлар, һәммәсе иминлек, тынычлык, гүзәллек мисалы. Әрнү газаплар үтәр дә онытылыр, кире әйләнеп кайтмас. Ә офыкларга кадәр һәм аның артына җәелгән сукланып туймаслык манзара мәңгелек. Һәм син дә шушы яшәеш тантанасының бер кисәкчеге. Күзләр яктыра, сулы ширкенәя, күңел очына. Карале, Салават күпере диде Нәзир сулга ишарәләп. Чыннан да алтын тәлинкә кебек яктырган кояш янында сары, кызыл, шәмәхә нур тасмалар сузылган иде. Озын түгел, бик үк җете дә түгел. Бер урында укмашкан аксыл болытларны гына манганнар. Әмма шул кадәр тансык, ирексездән елмаясың. Күңел хушлыгы юлдашларның һәммәсен бер тигез биләп алган. Бер-берсенә якын айткан иде. Аннары тагын шунсы, алар үзләре дә кешеләрнең күңелен күтәрә торган эш белән йөриләр иде бит. Телевизордан матур булып күренү, ил каршында макталу һәркем өчен бәйрәм бит ул. Медпунктның алгы ягында ылы көзге тора икән. Керүгә Әминә хатын кыз гадәте белән аның каршына барып басты да алтын кысалы күзлеген сөрткәләде. Ак якалы яшел пальтосының изүен ачты. Пальтосын ул тулай трак белән янәшә йорттагы ательедан тектереп алган иде. Андагы йомры чал башлы, тәбәнәк гәүдәле Яһүд абзый иллә дә шәп тегә инде. Кышкы калын кием үзе, ә буйсынны шундый зифа күрсәтә. Әминә ак төлке бүреге астыннан дугаланып бүслеп чыккан чәчләрен төзәткәләде. Шунда артына килеп баскан егетне күреп сискәнеп китте. Кистереп, ниндидер бер сихри нурын сибеп карый иде аның зәңгәр күзләре. Салават күперенең зәңгәр нуры кебек куерып, тирәнәеп киткән иде ул күзләренең төсе. Әминәнең салкыннан алланган бит учлары тагы да эчтән пешеп киткәндәй булды. Алар ничәдер мизгел шулай бер-берсенә көзгә аша карап тордылар. Сүз әйтергә телләре тибрәнмәде. Ниһаять, Нәзир куян бүреген салып учына йомарлады да эшкә узды. Илле тирәләрендәге йомры гәүдәле фельдшер Нурия нык дулкынланган булса да, үзен кулга алырга тырышты. Камерага карап, медпунктның күптәннән эшләп килүе, соңгы вакытта кирәк-ярак дарулар белән яхшы тәэмин ителүе, үзенең хезмәтен яратып башкаруы турында сөйләде. Күршедән берничә кеше чакыртып кертеп, алардан да сүз әйттерделәр. Эш беткәч, Нурия кунакларны үзенә чәй эчәргә чакырды. 6 пычмаклы өйдә ире белән яшәп яталар икән. Хуҗа кеше Марс, механизатор. 2 уллары йорт салып башка чыкканнар. Табында авыл сые, тукмачлаш, бәлеш, катык каймак, бал. Теге арыш майы дигәнен мунчадан соңгарак куярбыз мәллә, дип елмайды хуҗа иреннәрен сыпырып. Мунча дисеңме? Анысы да бармы ни әле? Шәһәрдән килгән кунакны мунча кертми җибәрергә без алай мәнсез түгел. Байтактан өлгертеп куйдым инде. Әнисе идәнен юып чыгарга кирәктер анда. Хәзер, себеркеләрне дә барлармын. Әминә юлга кузгалыйк дигән иде дә Николай, төнгә каршы юлга чыгу яхшы түгел диде. Кая чыгасың? Балаң елап ятмыйдыр бит, диде шофер Рәшит. Хәзер мунчаны ташлап китү сансызлык була, дип хуҗага борылды Нәзир. Сезнең себерке нинди? Каенмы, имәнме? Кайсын телисез? Мәтрүшкәсе дә мунча алдында эленеп тора. Кергәч күрерсез. Тастымаллар да шунда. Егетләр дәррәү кузгалдылар. Хәзер чабынып, чыгып карда аунап, тагын чабынып,
Эх, бар икән рәхәт шигәселәр, диде Рәшит. Алар чыгып киткәч, Нурия керде дә гаҗәпләнеп: "Үзең генә калдыңмыни?" дип сорады. "Калмый нишлим, эш ир белән мунча кермәм бит инде." "Соң сезне ир белән хатын дигәннәр иде бит." "Кайсысының хатыны? Шәрифҗановныкы? Кем сөйли аны? Районнан шулай дип әйтеп җибәрделәр." Әминә башын чайкап куйды. Ни ни җә дияргә яхшысынмады. Дөрес сөйләмиләр. Гайбәт дисәң, табыннарда гел янәшә утыралар, чөнки сөйләшәсе сүзләр, киңәшәсе мәсьәләләр бетеп тормый. Бәхәсләшәләр, турсаешалар, килешәләр, көлешәләр. Бу икәү бер пар икән дип уйлаулары гаҗәпмени? Күренеп тора, оператор белән шофер алар кушканны гына үтәп йөри. Әминә бу сорауны җавапсыз калдырдым да шома гына котылдым дип уйлаган иде дә, әммә ялгышты. Алар хакында сүз бөтен районга таралган иде инде. Мунчага ул соңрак ялгызы кирип юнды. Йоклар чак җиткәч, тагын бер четерекле хәл килеп чыкты. Фельдшер үз өендә 4 кунакка бик уңайлы булмас дип, алдан ук тагын бер фатир әзерләп куйган икән. Нәзир белән Әминәне шунда озатып куйды. 6 почмаклы искрәк кенә йорт. Өйдә хуҗа хатын ялгызы гына иде. Алгы якта табын әзерләнгән, аш өлгерткән, чәй куйган. Сые мул, әммә сүзе аз иде. Шактый йомыкый булып чыкты апакай. Үзенең тормыш хәлләре турында сөйләшәсе килмәгәне сизелде. Авылның фельдшерын, аның ирен, улларын мактаудан узмадылар. Табын янында озак юанмадылар. Хуҗабикә түре якның ишеген киң ачып, кунакларны шунда уздырды да, тынычлык теләп чыгып та китте. Чиста итеп җыештырылган бүлмәнең уңында акшарланган мич. Каршында стәл, сулда күпертелгән мендәренә челтәр ябылган киң карават тора иде. Әминә аптырабрак калды. Кем кайда йокларсың? Ул инде борылып чыкмакчы иде, Нәзир. Монда тагын бер кешелек урын бар дип, аны туктатты. Бер кичкә кермишкә дигәннәр. Мин мич артына да риза. Чыннан да анда тар гына ятак бар икән. Мондай җирдә сайлана алмассың. Соңгы елларда авылларда кунарга безгә кайтыгыз дип чакыручы сирәк, дип артистлар да зарлана. Эреләнде халык. Йөрәген май басты. Фатирга шул ялгызлар, фәкыйрьләр кертсә генә инде. Шулай итеп, Нәзир мич артына пысты. Әминә караватка ятты. Талчыккан иде, шундук йокыга талды. Бер заман кемдер колакны ярып акырып җибәрде. Әминә сикереп торып утырды. Кыты ичеп караңгыга төбәлде. Берәрсен үтерәләр мәллә? Мич артыннан шапылдаган, мышнаган авазлар ишетелде. Кем нишли анда? Ишек ачылып китте. Халат төймәләрен эләктерә-эләктерә Хуҗабикә керде. Ә мич артыннан чәче башы тузган Нәзир атылып чыкты. Аның артында битен кара тик баскан бер әдәм күренде. Ни булды? Ник шаулыйсыз, диде кыты ичкан апакай. Баксаң, аның буйдак улы бар икән. Шул кайдадыр салып йөргән дә төн уртасында гына кайткан. Мич артындагы ятак аныкы икән. Ул гадәттәгечә утны кабызып тормаган, мыштым гына кергән дә лап иттереп ятагына утырган. Изрәп йоклап яткан кунакның корсагына, Нәзирнең ипле генә күренгән авызыннан шул кадәр кытсыз акыру ничек чыккандыр. Мин сезгә урынны бергә җәйгән идем бит, дип быдырдады тәмам нәүмис калган хатын. Ир белән хатын бер караватка сыярсыз дигән идем. Нишләп була инде бу хәлдә? Кемгә кая ятырга? Сәрхуш хуҗа сүзгә катышмыйча мич артына кереп күздән югалды. Апакай үз алдына нидер сөйләнеп, көрсенгәләп чыгып китте. Нәзир белән Әминә бүлмә уртасында басып калдылар. Нишләргә инде хәзер? Көйсезләнеп чыгып китәр идең дә бит, төн уртасында кемнәрнедер йоклап яткан урыныннан кузгатып урам буйлап фатир эзләп йөри алмыйсың. Бир мендәрне, диде Нәзир. Идән калды инде миңа булай булгач. Иртүк чәй ичеп, хуҗаларга рәхмәтләр әйттеләр дә, туп-туры администрацияга киттеләр. Район башлыгы эш урынына 7дә килә. Шунда тотып алмасаң, каядыр чыгып китүен көттә тор. Зур кабинетына тәңгәл, мәгърур кыяфәтле, олы гәүдәле, зур башлы, нык кына чаларган куе чәчле, 50ләр тирәсендәге Радик Фуатович аларны якты чырай белән каршы алды.
Районны яхшы яктан күрсәтергә килгән кешеләрне алар ярата. Гаеп эзләп кенә йөрмәсеннәр. Кая барсак та бик яхшы кабул иттеләр. Хастаханәләр дә, медпунктта бик әйбәт эшли икән. Телевидение тапшыруы кызыклы булыр дип өметләнәбез, диде Нәзир. Безнең эш җиңел барды. Зурлап кунак иттегез. Мең рәхмәт. Аннары һич көтмәгәндә Әминәгә борылды да: "Минем монда Радик Фуатович белән ирләрчә сөйләшә торган сүзем бар иде", диде. Мөгаен, телестудияга яңа камера фәлән алыр өчен акча сорыйдыр дип уйлады Әминә. Андый сүзне тыңлап утыру күңелле түгел. Ул кузгалып саубуллашты да урамга чыгып китте, машинага ук кирип утырды.